Bizning инде бүген Сабах, Теләше районнары буенча чираттагы гуманитар ярдәм әзерләнде һәм біз аларны бүген тиеп, иртәгә ала бирсә юлга кузгалабыз. Һәрбер егетләргә менә шундай именной посылкалар алып килә әтиәниләре инде. Аларның частьлары язылган, батальоннары язылган. Үзләрен алдан хәбәр биреп егетләргә, үзләре чыгып алып, үзләренең кулларына тапшырырга тырышабыз. Фото, видео материаллар белән әтиәниләрнең күрсәтеп күңелләрен тынычландырабыз. Шулай ук безнең инде менә район халкыннан җыела бит инде продукция, җыела кием салым, трусик, носки, футболка, шиш киемнәр инде. Аларны без менә шундый савытларга тутырабыз. Менә безнең беренче набор ул продукция. Шундый ук безнең бар тагын бокслар, алар арттарак инде 2 дип куелган. Монда бу да безнең кием салым, гигиена кирәк яраклары инде. Чөнки ашамлык белән киемне аерым тыгарга кирәк. Ни өчен дигәндә, ашамның исенә тышкан кирип, киемнәрне дә кисеп бетергән очраклар бик күп булгалады. Безнең инде шулай гуманитар ярдәм бит инде администрация тарафыннан ярдәм ителеп барыла инде. Без берлектә эшлибез алар белән. Алар инде безнең менә шундый строй материаллар белән булыша. Эчке якта да бик күп зур әйберләрне, менә генераторлар, менә шундый такталар, алар ярдәме белән булдырыла. Менә бүгенге көндә шундый зур 2 машина инде күргәнсездер. Китәчәк безнең ала бирсә шушы 7 направление белән. Аларның һәрберсенең үз төсләре бар. Мәсәлән, яшел төс бер направление, кызыл төс бер направление. И такталар, менә бу строй материаллар тоже егетләр сораган җирләргә китә инде. Алар безнең үзләре сорап язалар, безгә шундый әйберләр алып килегез дип. Һәм без инде халык көче белән, администрация көче белән, дөресен әйткәндә район көче белән шушы әйберләрне барлап илтергә тырышабыз.